Диләрә Шихапова калфаклар ясау белән инде берничә ел шөгыльләнә икән. Төрле төстәге һәм зурлыктагы калфакларны ул бик яратып иҗат итә. Мен моны 19 елны Сабан туйга чыгыр алдымнан шундый теләк килеп чыкты инде минем. Изли башладым интернеттан. Карыйм, бәяләре кыйммәт. Каяндыр заказ белән кайтартырга кирәк. Шуның белән шул интернеттан эзләп, төрле ысуллар белән карап инде үземә җайлы ысулны табып тегә башладым. Үзенең ясаган калфакларын ул бик теләп дусларына, туганнарына һәм якын танышларына бүләк итә. Төрле бәйрәмнәрдә олы бүләк итеп, бик еш кына ясаган калфакларын алып бара ул. Бүгенге көнгә кадәр 500дән артык калфак теккәнмендер инде мин, точный санын алып барганым юк. Материалны сатып алам магазиннардан, шундый җайланган, шалыдан инде күпчелек, интернеттан да кайтарттырам. Халык бик кызыксына башлады, күп алалар инде менә. Мастер-классларга да чакыра башладылар. Шәһәргә барып кайттым бер көнне, Әлмәт шәһәренә татар кызы дигән очрашуда булып кайттым. Мастер-класс күрсәттем инде. Шулай ук мәктәпкә дә чакыралар, мәктәп коллективына постоянно керәм. Соңгы вакытларда Диләрәнең кул эшләренә кызыгып калфак ясарга теләүчеләр дә арта башлаган. Өлкәннәрдән башлап, мәктәп укучыларына кадәр калфак ясау серләренә бик теләп өйрәнергә йөриләр. Диләрә һәр вакыт безгә мәктәпкә кереп мондый матур мастер-класслар оештырып тора инде. Әлеге мастер-класслар балаларга һөнәри юнәлеш бирү, матурлык тәрбиясе, савык тәрбияләү өчен бик мөһим, бик әһәмиятле. Мондый мастер-классларда бик теләп катнашабыз без. Менә концертларга, төрле чараларга барганда да матур итеп шушы калфакларны, түбәтәйләрне киеп барабыз. Калфак бүген дә хатын-кызларыбызның иң матур, иң затлы киемнәренең берсе. Янәшә бездә Диләрә Шихапова кебек осталар бар да, мондый кыйммәтле ядкәрләребез бер кайчан да югалмас. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.